Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе Кабат Рәйсә Яхья кызы Нарбикова хөрмәтенә яңгырый. 60 яшьлек гүзәл юбилее белән чын күңелдән аны племянницасы Наилә, кызы Әлфия, улы Ильяс белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген абыебызның тормыш иптәше, җиңгәбез булган якын кешебез гомер бәйрәмен каршылый. Тормыш безне 1983 елда бәйләгән. Абыебыз Рәшит үзенең гомерлек яры итеп бик акыллы, тырыш, уңган хатын-кызны сайлап алган. Бар гомерен балалар тәрбияләү, укытуга багышлаган җиңгәбез гомере буе мәктәптә эшләп, шуннан ук лаеклы ялга да чыкты. Аларның сыман тату һәм хезмәт сөючән гаилә эзләсәң дә таба алмассыңдыр минемчә. Ничек өлгерә генә торгандыр ул. Өендә гел пөхтәлек, бакчасында җәен бар җиләк җимеш тә, яшелчә дә үсә. Төп йортта яшәгәндә аларда һәр вакыт кунаклар күп булды. Бер генә дә җиңгәбез кунакларны каршы алып озатырга авырсынмады. Киресенчә, гомер буе аның ишеге ачык, табыны тәмле ризыклардан сына. Балалары да әти-әниләрен кабатлап, бик акыллы, тәртипле кешеләр булып үстеләр. Рәйсә апаның оныгы да күз тидермиек бик матур һәм акыллы. Шул соң олы бәхет түгелме җиңгәбез? Аның акыллы киңәшләре, вакытында әйткән сүзе бу тормышта безгә маяк булып тора. Кайгыда да, шатлыкта да Рәйсә апабыз беренчеләрдән булып ашыгып килә. Вакыты белән санашмыйча, хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Абыебыз да безнең гаиләбездә булган иратлар арасында аерылып тора. Ул иң түземе, иң акыллысы, иң уңганы, иң тырышы булды. Шуңадыр да аның хатыны да үзенә охшаш. Кадерле Рәйсә апабыз, сезгә абыебыз Рәшит белән тигез, саулыкка төренгән картлык телибез. Алда да бала оныкларыгызның бәхетенә төренеп, матур гомер кичерегез. Бәла-каза бүтән сезнең ишекне какмасын. 60 яшьлек юбилейны олы дип саныйлар. Үткән, узган ни бар көнне, гомерләрне барлыйлар. 60 төрле хисләр татып, 60 төрле эш эшләп, яшәлгән бу вакытларда сизелмәгән соң нишләп. Алда көткән һәр бер көнең матур уссын җиңгәбез. Дөньядагы бар иң якты теләкләрне бирәбез. Бераз гына ял итеп ал, утырып чәй эчиек. Алда Раббым бик күп әле бәйрәмнәргә килиек. Картлык көнен бизәр өчен оныклар шөкер туды. Бүген юбилей көнеңдә бәхеткә өең тулды. Котлы булсын, матур уссын күркәм гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән шушы шигырь бәйләмен. Хөрмәтле Рәйсә Яхьевна, юбилейгыз мубарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Теләкләргә котлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә котлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча, чыланырга торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча, чыланырга торган көн. Елга бер генә без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн.
торган кен. Жиған кен, жырлап бейіп ойнап келіп, көңіл ашатырған кен. Туған кен, дос туған жиған кен, жырлап бейіп ойнап келіп, көңіл ашатырған кен. Елға біргені келеу, біз туған кен. Шуның білән башқа күннен айырылып тұрған кен. Елға біргені келеу, біз туған кен. Шуның білән башқа күннен айырылып тұрған кен. Шуның білән башқа күннен айырылып тұрған кен. Айырылып тұрған кен.